Всех уже разогнали. Пока не ушли все, да? Туган kardeşlerim, kızlarım, dünyada yaşayan büyük meşakkatli oyun iken, anahırır meşakkatli ömürde bara iken, mine bizning ömürdagi yaşligi yok itip kine kaldı. Toxtatı da olmadı, evet kartlıkını da toxtatı bulmayken. Olu yolunun tozanlı uzunun üttek, ayırak niye ödepir deysin? Kartayası kelmeli, şayan yürek, kartayamın isen yürek.
biraz açıklayacaklar. Siz eğer de koyup bizimizin международный лауреаттары болабыз. Провокация. Biz народный исем алганбыз 2005 елдан, аны подтверждать барып отырабыз. 2007 елда biz международный фестивальләрдә йөрибез. 2008 елда biz көзгө йөртеш моңнарыннан Семипалатинскийга барып кайттык. 2009 елда biz Тугарак уенда всероссийский фестивальләрдә йөрдек. 2011 елда, 12 елда, 15 елда, 18 елда айрым солистларыбыз Всероссийский татарский фольклор фестиваль Тугарак уеннарында булды. 13 елда biz Сабантуенда, Төмән шәһәрендә федераль Сабантуенда лауреат исеменә лайыклы булдык. 13 елда федерал айттым инде. 14 елда biz birinci kanaldan Олимпиадада, birinci kanaldan Sochi'dan үзебезнең кричалканы әйттек. Спортчыларыбызга җиңүләренә аларның без өлеш керттек. Аннан соң birinci kanaldan безне четверканы күрсәткәннәр иде. Инде мин эшкә барып торам. Шул көнне мине күреп дуслар инде: "А вы что, уже приехали, да, Зухра Ахметовна?" дип сорыйлар. Откуда, дип әйтәм, нидән? Сочидан диләр. Һәйим әйтәм. Алар мине күрсәткәннәр. Откуда, әйтәм, я приехала? Сочидан, ваш вчера показывали, вы уже кричали, вчера кричалку показывали вашу. Да, приехала, дигән Вот. И 2015 елда безнең юбилейбыз булды безгә әле. Бу безнең менә бүгенге программабыз. Безгә әле 25 яшь кенә калган программабыз. Әгәр бу генә әйткәндә, 2000 менә безнеке нибез нам барыбызга да безгә без 17 кеше хәзерге вакытны 17 кеше безнең яшебез, уртак яшебез әле 73 яшь кенә. Бу 25 еллыгыбызга безнең 25 кенә яшь дип аталган программабыз белән без нигә Казанга чакырылдык. Всемирный конгресс татар, аннан соң комитеты һәм министерство культура, мәдәният учреждение, министерство культура министерство Татарстанга, алар безне чакырдылар нигә? Кунакка чакырдылар быел нигә? Шул 25 еллыкка. Совсем бесплатно йөреп кайттык. Комитет по делам национальности безгә булдылар. Бүләк итеп юлыбыз